Хәзер балалар шәхес темасы буенча практик өлешкә күчәбез. Кызыклы шәхес булырга өйрәнәбез. Игътибар үзәгендә булырга хыялланган һәркемне ничек кызыклы шәхес булырга дигән сорау кызыксындыра. Әйдәгез әле балалар, без сезнең белән кызыклы шәхес булырга өйрәнәбез. Беренче, белемнәреңне байыт. Нәрсә белән дә булса, ихлас кызыксынсаң гына кызыклы шәхес булырга мөмкин. Икенче, белемнәреңне бүлеш. Башка кешеләр белән аралашмасаң, кызыклы кеше булып булмый. Өченче, үзеңнән яхшы нәрсәләр эзлә. Күпләр үзләрен бер кайчан да кызыксыну тудырмаячак артык гади шәхес дип саныйлар. Чынлыкта үзеңә карата мондый мөнәсәбәт синдәге кызыклы кешене үтерә. Шуңа күрә башка кешеләрнең ни өчен синең белән аралашу турында уйла. Үзеңдә шул сәләтләреңне тап һәм аларны күрсәтә һәм арттыра бар. Җитешсезлекләреңне уңай сыйфатларга әйләндер. Дүртенчесе, башкаларны тыңла. Кызыклы кеше яхшы әңгәмәдәш ул. Ә яхшы әңгәмәдәш тыңлый белүче кеше. Юкса син үзеңә мөкиббән киткән эгоист кебек күренерсең. Бишенче, синең үзенчәлекләреңнән шәхесеңнең бер өлеше. Күпләр үзләрендә бер кемгә дә аңлашылмый торган сәерлекләр бар. Шуңа күрә кызыклы кеше булып булмый дип уйлыйлар. Шуннан нәрсә? Нәкъ менә шул сәерлекләр ничек кызыклы кеше булырга дигән сорауга җавап бирергә мөмкин. Шулар аркасында син бүтәннәрдән аерылып торасың һәм хәтерләреңдә яхшырак каласың. Алтынчы, үзең була бел. Кызыклы шәхес булу әйләнә-тирәндәгеләр фикеренә каршы килсә дә, үзеңнең фикереңдә кала белү. Синең эчке инанмаларыңа туры килсә генә чит кеше фикерен тыңларга һәм хәтта аныңча эшләргә була. Шулай да үз юлыңнан барсаң, кызыклы кеше булу җиңелрәк. Онлайн дәресебезнең практик өлеше тамам. Киләсе очрашуларга кадәр.